Чын көңілден зор рахматымды білдіресім келе, чөнки біз шундай бәйге илан еткәчтен Жәлил оқулары деп бүттен болған эшләрне қарап, бұл бетінден бірінші яшьләр бойынша Жәлилнең оқулары татар телендә, урыс телендә, бүтән дөнья телләрендә миңа һәр вакытта да доклад ясап тордылар. Төнгә хатлы карадык, иртәдән башладык, шимбә якшамысыз дип, чөнки эшләр субханалла күп килде. Birinci qaraganda bu zor gururluq һәм бәхет, шуңа күрә менә үземнең зур рәхмәтемне җиткерәм, шулай милләтле булып, эштән баштан соң әле шушы монда килеп, карап, үзләренең фикерләрегезне һәм инде менә шулай итеп без шундый матур итеп фестиваль үткәрдек. Һәм әле бүтән әйбер истә, матурлык эшләүләрдә, хата ясауларда, перспективаларда мен шуңа күрә җыелып, әйдәгез тагын бер уртага салып сөйләшик дип, чөнки мин икенче елга бу форматны икенче төрле итеп күрәм һәм үз авызымнан чыксын һәм сез аны дөрес аңлап, инде эш күләмендә эшләргә дип. Хактан да менә без Җәлилебезне нык күтәрдек һәм күтәрәчәкбез дә, ләкин безгә пирамиданы бәләкәй генә икенче төрләр ясарга шундый тәкъдим бар икенче елга. Икенче елга безнең Бөек Ватан сугышы беткәнгә 75 ел була. Хактан да Җәлил безнең горурлыгыбыз, бөек шәхсебез. Бөек Ватан сугышы дигәндә безнең Бөек Ватан сугышында Җәлил бар, Җәлиллеләр бар, чөнки ул берәү генә түгел, Җәлиллеләр бар. Һәм инде иң мөһиме Бөек Ватан сугышы вакытында татарның күп кешеләре язучы һәм шагыйрьләр булып сугышта катнашканнар. Шуңа күрә менә икенче елда 75 еллык булгачтан платформаны мин шундый тәкъдим итәм. Безгә карарга кирәк, менә шушы иң беренче астагы зур фундамент итеп, шушы 41 елдан 45 елга хәтле сугышта булган татар язучылары һәм шагыйрьләре кемнәр алар? Барысын да җепләп бетереп, аларны ничек итеп күрсәтергә дөньяга, менә карагыз әле, безнең анда күпме, 100ме, 200ме, 300ме, 1000ме ул татар дигәчтән Татарстаннан гына түгел, ул бөректән дә, может, Ульяндан да, Свердловскида, менә нинди безнең язучылар, фронтовиклар булганнар. Икенчесе инде платформа сужается, ул Җәлиллеләр. Һәм үскә куябыз инде Җәлилне. Ул бары Җәлил укулары булачак. Ләкин менә бу 75 ел булгачтан безгә монда бүтән нәрсәне актарып, карап, архивлар аша, бүтәннәр аша, туганнары аша, бүтән нәрсә белән зур итеп biz iki әйберне бергә матур итеп урнаштырабыз. Беренчедән, Бөек Ватан сугышының беткәнен 75 еллыгы, икенчедән без икенче елга үткәрәбез Татарстанның 100 еллыгы. Шуңа күрә 100 еллыгы буенча бары Бөек Ватан сугышы безнең өчен ул зур теге җиңү бәйрәме генә түгел, ул зур югалтулар. Күпме халкыбыз югалган, вафат булганнар, мәңгелеккә киткәннәр, күпме гаиләләр тумаган, күпме балалар тумаган, бүтән нәрсәләр дигәчтән аның эпохасында бар. Шуңа күрә менә без аларны бөтенесен бергә җыеп, әйтәбез инде без аны икенче елга опера балет театрында үткәрәчәкбез һәм аны ел саен шунда үткәрәчәк. Зурлап. Шуңа күрә ул һәр вакытта да зур эш таләп итәчәк. Теге шуңа күрә безнең оештыру ягыннан аңлап бетергә кирәк. Теге көн саен монда эшкә кергән кебек итеп үзәк кирәк булачак. Икенче елга бит инде архивка да барырга кирәк, алар белән очрашырга кирәк, туганнарын табырга кирәк, игълан итәргә кирәк. Эшләр минемчә алганда 1000, 2000, 5000 дә мөмкин булырга сез җитешә алмыйсыз. Шуңа күрә безнең монда көн саен эшкә торган бер үзәк килеп чыгарга тиеш, ул авторитетлы кешеләр дә булырга тиеш. Монда алар эшкә йөргән кебек йөрергә тиешләр. Бүтән булган эшләрне, тәкъдимнәрне зур ситага салып, безгә булгатырга кирәк һәм сезгә инде бирегә тәкъдим итәргә вариантларны анда инде бертөкләрен карап, инде аны үткәреп, урын биреп тамаша чыгартырга. Шуңа күрә менә шундый зур бурыч һәм тәкъдим һәм теләк булачак. Без аны әгәр дә бүген эшли башламасак, икенче елга гына аның туган көннәренә җиткереп булмаячак. Безнең бүтән автономиялар, диаспоралар, татар халкы, урыс халкы, бүтән халыкларны җәлеп итеп, аны икенче елга хутанда ике зур менә бу елгы үткән бу бәйге безнең өчен платформа ясарга мөмкинлек бирде. Без үзебез күрдек. Моның өчен мохтаҗлык бар. Халкыбыз бар. Жюрибез бар, урыннар бар,
ең мөһиме теләк бар. Шуңа күрә менә шушыларны бергә карап, хәзер бөтен булган тәкъдимнәрне менә шушы бүгенге очрашуда карап, ничегрәк итеп булып алыны. Без бит үткәрдек 25 яшькә хәтле генә, ул дөресме, күбрәк тә йөргәнме, бисен дә әйтергән, бисен дә әйтергән. Без әйтәбез инде платформа дигәндән иң беренче бөек ватан сугышында катнашкан татар язучылары, шагыйрьләр, фотографлар, кинематографлар булганнарны сез әйтергә мөмкин, сез бит анда җырчыларда булды, театралларда булды, бөтен нәрсә. Но Җәлил дигәндән без Җәлил өчен ясыйбыз инде. Аның иң зур итеп. Шуңа күрә бөтен нәрсәне карап, аннары хөкүмәт ягыннан без архивны, мәдәният министрлыгын бүтәннәрне монда катнаштырып, аларга да зур итеп бурычлар куеп, таләп итеп, алар безгә бөтен нәрсәне күрсәтергә тиешләр. Әле язучылар исәнлекләрдә мөмкинлекләре бар, музейлары туган якларында бөтен нәрсәне, шуңа күрә бу экраннан яки болай гына карап торырлык түгел, туган авылларына бара кирәк. Менә быел безнең Фатих Кәримнең 110 елы айымы. Шуңа күрә менә Карлар эргәчендә барабыз, аның туган авылында без ясалган музейный комплексында тагын зур итеп төзибез, 2 тапкыр арттырабыз андагы эчендәге площадьны. Музейлар белән алаберса 30 августка хәтле без аны уже ачачакбыз, ремонт ясап, яңаларын төзеп, музейный экспонатларын куеп, менә андыйлар да була. Шуңа күрә менә бөтенесен карап, җирләп, без ничектер итеп аны күрсәтергә тиешбез. Беренчедән көндәлек тормышта, мәсәлән, табабыз икән, безне шундый язучы булган үз вакытында, шагыйрь булган, халак булган икән, аның халак булган җирләрендә кабере бармы, юкмы, нинди нидә хәлдә сыйфаты буенча кайтып яралып, безнең бит әле күп кенә гаиләләр шәхесләр өчен зур югалту булды. Каберләренә хәтле барып, гаиләләренә хәтле барып, музейларын карап, кайбер җирләрдә әгәр дә татар мәктәпләре булса, яки татар булмаса да, может мәктәпләргә аның исемнәрен биребез. Урамнар бармы, һәйкәлләр бармы? Шуңа күрә бу Җәлил дигәндә өстегенә килеп чыга. Бу айсбергның аста шундый зур эшләргә мөмкинлек бирәчәк. Шуңа күрә монда теге тәкъдимнәрне генерировать итәргә, шуңа күрә булганнарны тиз генә күрсәтеп бирәбез. Бу министрлыктан, муниципалитеттан, теге җәмгыять оешмаларының барысында эшлисен дә күрсәтәсең. Һәм безнең инде зур вертикаль 15 февральдә Җәлилнең туган көндә без моны күрсәтергә дә тиешбез. Яшь буынны, милләтне тәрбияләү шушындай проектлар белән булырга тиешле. Бик матур үтте ул. Беренче ел булуына карамастан без катнаштык, аның финалында да, аның шушы иң соңгы гала концертында да катнаштык. Шул кадәр балалар бик күп ачылды. Менә бер генә сүз әйтәм, соңгы очрашуда мин үзем шәхсән шуннан килгән ата-аналардан сораштым. Ну ничегрәк сезгә дип. Мандай әйберне әле безнең күргәнебез юк иде. Хәтер көнен без Казанның үзәгендә Җәлил һәйкәле янында үткәрәбез. Август турында сүз бара. Быел аларның җәзалануына 75 ел. Менә аларның гомере киселгән урында да шушындый чара үтсә әйбәт булыр иде. Татарстан өчен ул әллә нихәтле матди ягын инде аның һәрбер министрлык үз өстенә алса күтәреп чыга алыр иде. Менә нәрсә хәтер көнен Плетценза төрмәсенә дә барып үткәрик. Шундагы Европадагы татарларны җыйнап, Сабан туена җыйналалар дип. Бу көнне дә аларны җыйнап булыр иде дип уйлыйм. Әгәр дә без моны күтәрә башлыйбыз икән, без аны беренчедән аңлап торырга тиешбез. Ел сайын була торган чарамы, яки без әйтәбез инде 44нче ел дигәчтән 75 ел үтеп китте. Шушы юбилейный в кавычках инде килеп чыга, әйме? Менә авыр юбилей. Шуңа күрә ул чагында без әйтергә тиеш, әйдәгез былай итик әле дип. Әгәр дә без хактан да лаеклы дип табабыз икән, значит, нинди төрмә янына чыгып, концлагерьга инде бөтен нәрсәләрне оештырып, моннан делегация җибәреп, Европа күләмендәге делегацияларны, татарларны җыеп, без анда берәйбердә юк, 100 кирәкме, 1000 кирәкме кешеләрне җыя алабыз, анда барып инде зур чара үткәрергә. Шуңа күрә чәчәкләр куеп, анда укып, һәйкәл янында, һәйкәле түгел инде, мемориал янында бөтен нәрсәләр белән аны үткәрәбез, әйдәгез, язабыз, аны берәйбердә юк. Без монда без бергә бар, Европада торган татарларның күбесе алар киләчәк тамашачы булачак. Тамашачы буларак
Кайберләре шигырь әйтер, кайберләре бысын сөйләрләр. Безгә ул бик мөһим. Ләкин андагы эшли торган эшләрне монда без барыбыз да әзерләнеп килергә тиешбез. Biz анда кемнедер Җәлил ролында чыгарттырабызмы, анда мини-спектакль буламы, нинди була. Килдек тә, митинг ясадык та, ансы бер генә имерчекләр куйып, икенче караганда битеннән дә зур театрализация ясарга була. Изюмин кысын табып, әйтәм бит теге инҗе мәрҗән ясарга кирәк. Ул вакытта нәгъбәт белән мин ике куллап риза. Әйдәгез, моны иң беренче планга куеп куябыз. Октябрьдә, августта аның теге үтерелгән көнендә шундый зур итеп чара үткәреп, бу бит инде автоматически Бөек Ватан сугышының биткән 75 еллыгына да уже кирип тә китә шуның белән дә. 5-6 яшьлек балалардан башлап 10 классқа хәтле булган, 11 классқа хәтле булган балаларга шушыны өйрәтү, шушыны сеңдерү әлбәттә сезнең тарафтан бик зур фикер булган, мәгънә булган. Моны ни өчен әйтәм, менә көн сайын караганнан соң минем күңелдә бер уяна. Менә шулай булганда гына, шулай эшләгәндә генә яшь милләтнең, яшь баланың күңеленә үз милләтенә хөрмәт, шигъриятенә хөрмәт уяна. Сүзем нәрсә белән таңлыйсым килә. Аның бөтен мәгънәсе шунда, баласын өйрәткән вакытта әнисенең күңелендә татар милләтенә хөрмәт уяна. Баласын өйрәтә бит. Шул вакытта аңа шигъриятның тәсир иткән кешен шул баланы аңлаткан вакытта анасында да шул фикер туа. Ни өчен әйтәсем килә? Без аны шуңа күрә шул хәтле зур тәсир итеп карадык, кичле итеп. Мин аны күз алдына китермәдем, мәсәлән. Алай булыр дип. Ну анда бер сүз кала. Менә күпме кеше катнашкан, балалар катнашкан, һәр берсенең исеме белән хөрмәтләп язылган тактасы, кагазе булырга тиеш. Шушы кеше катнашты бит шушы Җәлилнең нидә бәйрәмендә. Нәрсә дигән сүз? Бала белергә тиеш. Бер көндә онытмый аларын шулай катнашкан. Хәзер бит инде яшьләр дигәндә портфолио дигән бар, әйме? Мин беренче грамота алганмын 3нче класста. Ул грамота минем исән. Менә 3нче класстан алган бөтен грамоталар минем коробкада ята. Мин аны үзем җыеп барам. Кирәк булырмы, кирәк булмасмы әйтә алмыйм, ләкин минем шундый хәдә. Менә күп кенә кешеләр, балалар, әтиәниләр аны алып баралар бүген, әйме? Шуңа күрә хәзер ул балаларда китте инде портфолио, бөтен җирдә килә дә, менә минем портфолиода. Шуңа күрә килеп, шигырь сөйлисең икән, үтәсең, үтмисең, оттан да диплом булырга тиеш. Диплом участника бөтенсе. Ансыз мөмкин түгел. Кирәк булса, без аны ике кеше исеменнән куялабыз. Беренчедән минем исемнән һәм икенче безнең кем жюри әгъзасы. Сез әйттегез менә әниләре турында. Без бит инде 2нче елга быел әйтә алмыйм. Аларның бер теге балалар бит инде беренче урын яки бөек урыннар алганда әниләр читтә калырга тиеш, без әниләрен чыгара алабыз сәхнәгә. Бүтән дөньяга күрсәтә алабыз, менә карагыз, менә бу бала шушындый булды әни якасында. Кирәк булса әниләрне шәйләләрбез, яулык аларбыз, но аларны йөзләп сәхнәгә чыгарып әйтергә була. Дөнья карагыз. Менә нинди әниләр балаларны һәр берсеннән бүләк, матур бүләк итеп биреп, аларга да рәхмәт булырга кирәк. Аларны күрсәтәбезгә кирәк. Без татар кызы бәйгесе үткәргәндә, мин финалда да, полуфиналда да, залда һәр вакытта да чыккан һәр бер кызның әтиәнисен бастырам. Әйтәм, менә карагыз. Бу кызның сәхнәгә чыгуының лаеклысы залда утырганда әтиәнисен. Әйдәгез барыбыз да хуплап кул чабабыз дип кул чаптырам баштанада. Без монда аларның барсында да сәхнәгә чыгара алабыз. Теге балаларын ияртеп чыккан кеше түгел, отдельный номинация. Без әйтәбез инде үзебез алдында шундый бурыч алабыз. Хәзер чыгабыз да киттек дип уже моны да күрсәтергә була. Аннар китә безнең этапность. Безнең үзәк әйтәләр, кайбы авылларда, районнарда бик актив китте. Без алардан программа алабыз. Безгә бит инде бөекләренә күтәргә тиеш түгел финалда гына. Уже шушы вакытта барган, менә безнең бит инде йолдызчык теге созвездие бар. Былтыр үткәрдек без 1 миллион аша баланы. Менә бу показатель, ел сайын примерно 80 мең бала катнаша. Һәр бер этабында 80 мең бала шушы йолдызчык программасында. По идее, бу бит Җәлил укулары без шуңа туры чыгып җитәргә тиешбез. Без әгәр дә әйтәбез, быел бер генә мең бала булды дип үтте дип, без аларны үткәрергә тиешбез. Хәзер 10 меңләп.
Илһам конкурсында быйыл 1600 бала катнаша. Әйе. Bizde 4000'den артар. 4000 гына артык ажырды. Быел 4000 икән, без инде тиз генә арада уже 40 меңгә барып җитәргә тиеш. Шунdan da бик зур рәхмәт жюри әгъзаларына. Ничә көн буе шушы бәйгене үткәрү һәм анда карау өчен аш балаларны һәм дә бик зур рәхмәт даянлар сезгә. Әгәр дә Язучылар берлегенең ярдәме тимәгән булса, шуннан да бу дәрәҗәгә үк барып җиткән бар икән бу бәйге. Һәм дә инде бик зур рәхмәт журналистларга.